MTV. Hayırlı Penjişende kişileri dostlar. Tatmos TV kanalında Top 3 hit parады. Ekranlarda min Liliya Hayrulina. Күптән түгел легендар шәхес, атаклы язучы Александр Сергеевич Пушкинның туган көне иде. Һәм әлеге уңайдан мин бүген резидентлар белән шигърият турында сөйләшергә булдым. Алар поэзия белән танышмы? Кемнең шигырьләрен яттан беләләр икән? Хәзер барысын да белербез. Киттек. Сез җибәргән тавышлар җитмәү сәбәпле бер клип хит парадыбыздан төшеп калырга мәҗбүр. Аны топ клип кысаларында соңгы тапкыр карыйбыз. Кояш бүген бирәк иртә чыкты, күңел хәләтемне ирекәләп. Син кайларда, кайсы тарафларда, назланасы килә бергәләп. Бер җылы наз көткән мизгелләрдә сөрелеп сихри назга күмелдем. Бүлешәсем килде синең белән, хисләремдә сиңа йөгердем. Син дә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. Сиңа Ватып бүген иртәдән үк барлы нурлар үзем җыямын. Син дә минем җылы кояшым бит, шундый кайнар күңел нурларың. сиңа Ватып бүген иртәдән үк барлы нурлар үзем җыямын. Топ клипның һәр чыгарылышында сезгә яңа клип тәкъдим итеп торам. Бүген дә ул традицияне бозмыйбыз. Премьераны каршы алыгыз. Kızlar, tırıgız. Nişe sapırdaştı bende. Takipten namışsınız, tırıgız. Bağıran boyları kereşin avları. Her şab bizning şulay bulsun, бар жердә дә юлынсын. Керәшин халык җырлары дөньяда яңгырасın. Нагырат буйлары керәшин авыллары, эшкә батыр төскә матыр эх керәшин кызлары. Тула гармуннары, күңелле уйнаулары, сезгә ничек безгә ямьле гармунга җырлаулары. Лыя буе рәхәт булачак көне кер җуарга. Әйдәгез җырлыйк әле дуслар килгән тыңларга. Нагырат буйлары керәшин авыллары, эшкә батыр төскә матыр эх керәшин кызлары. Тула гармуннары, күңелле уйнаулары, сезгә ничек безгә ямьле гармунга җырлаулары. Ничего? Күку гәршин ямьле гөрли баласын уятырга. Әлдә ярый дусларым бар күңелле юатырга. Нагырат буйлары керәшин авыллары, эшкә батыр төскә матыр эх керәшин кызлары. Тула гармуннары, күңелле уйнаулары, сезгә ничек безгә ямьле гармунга җырлаулары. Өстәлләрдә сары лимон, сары май дисез мәллә. Бип килеп җырлап җирсәм сагынмый дисез мәллә. Нагырат буйлары керәшин авыллары, эшкә батыр төскә матыр эх керәшин кызлары. Тула гармуннары, күңелле уйнаулары, сезгә ничек безгә ямьле гармунга җырлаулары. Киң тарлау алланнарымның үсеп алдым гөлләрен. Җыри урамында йөрсәм шатлана күңелләрем. Нагырат буйлары керәшин авыллары, эшкә батыр төскә матыр эх керәшин кызлары. Тула гармуннары, күңелле уйнаулары, сезгә ничек безгә ямьле гармунга җырлаулары.
Болай да бірге, болай да бірге, әнә шолай бірге, жүрсәк ел ғұмырға. Нағырат бойлары, керешін ауыллары, ішке батыр, түске матыр, керешін қызлары. Тула гармонлары, көңілі ойнаулары, сізге нешік бізге емлі гармонға жырлаулары, сізге нешік бізге емлі гармонға жырлаулары. Басқан жерден ұт шығары, керешін қызлары. Рамиля һәм Рамил Хайретдиновлар шигырьләр укырга ярата. Төрле мәҗлесләрдә, концертларда алар шигырьләр тәсвили икән. Ә яраткан шагыйрьләре Фәнис Яруллин белән Хади Такташ. Менің де сәхнеге шығасым келе. Бая инде. Монда болай да артисттан буарлык. Сенің білем бір хатын да тұра алмай. 99% хатын кыз минем белән булырга тели. Главнее всего погода в доме. Салланып әйткән сүзеңнән нидер булды минем йөрәккә. Сәхнеге чыкмады. Үпкәләмә юка болым, әйтеп сайрый сиңа тирәктә. Gülmeli, şayırtıp canıma dimeli. Kileli, kirek mi dimeli. Gülmeli, şayırtıp canıma dimeli. Kileli, kirek mi dimeli. Sin ulma turku sallağına, İki bitin almada yana. Шаян давыллы күңелеңә, мин дә гашык сиңа. Gülmeli, şayırtıp canıma dimeli. Kileli, kirek mi dimeli. Gülmeli, şayırtıp canıma dimeli. Kileli, kirek mi dimeli. Кирелlikкә юк тиңнәр безгә, тик шулай да без җаным бергә. Мәхәббәт барысын тигезли, бәхетле яшәрбез гомергә. Gülmeli, şayırtıp canıma dimeli. Kileli, kirek mi dimeli. Gülmeli, şayırtıp canıma dimeli. Kileli, kirek mi dimeli. Kileli, üvüpler alayım ele. Kileli, kirek mi dimeli. Kirek mi dimeli. Топли президентларының мақсаты бер. Хит парадыбызның иң югары урынына менеп җитү. Ә бу эштә аларга сез ярдәм итә аласыз, дуслар. 1320 номерына топ клип сүзе һәм клипның кодын юлларга онытмагыз. Тавыш бирү безнең рәсми сайтта да бара. Ә экраннарда Лилия Битмирова һәм Фәдис Ганиев башкаруында сөйлүдән кем туйган җыры.
muhabbet bulup tuladın Sine uçratıp umdum Ellem bütünley tuğladım Sine uçratıp umdum Ellem bütünley tuğladım Kemi toygan Seyilevden kim toygan Мен шигырьгә караганда прозаны күбрәк яратам. Ләкин әле анысына да вакыт җитми. Яраткан шигырьләрем дә бик күп түгел. Мин гомумән бик тиз кеше түгел шул. Ә менә җырлар тыңлыйм. Һәм чираттагы яраткан җырымны сезгә дә тәкъдим итәм. Экраннарда ышандырмак дип карыйбыз. Шәүләң юкка чыга Томандарда уйларың чуала Көтмим дисең, кулыңны бирмисең Үткәннәргә кире кайтмим дисең Сөюк үтте диеп ышандырма Ышанасың минем бер дә килми Канатларымны берү кайырма Чын мәхәббәт бер кайчанда үлми Ышанасың да килми
Yağmur bilen söyürler yazıldı, yağmur bilen gözlerde yuvaldı. Adımlarım kıyısız gidesin, yılamışa nişiksin tuzesin. Söyür ütte deyip ışandırma, ışanasın benim birde kelmey qanatlarımni berip qo'yirma. Shin muhabbatdir qo'shimda. Кичә сиңа шалтыраткан идем. Телефоныңны алмадым. Егетләр белән эш бар иде. Мен моңа ышанырга тиешме? Кеше нәрсәгә тели, шуңа ышана. Işandırma suyu, ışandırma suyu, ışandırma suyu. Gelmey, ışanasın da. Gelmey, ışanasın da. Işandırma suyu, ışandırma suyu, ışandırma suyu, ışandırma suyu. Ышандырма сөю. Дилә Нигъматуллина мәктәптә укыганда Пушкинның әсәрләрен яратып укыган. Ләкин җырчының иң яраткан шагыйре Лермонтов булган. Аның «Цыри» поэмасыннан өзекне Дилә хәзер дә сөйләп бирә ала икән. Ышанмасагыз, урамда очраткач туктатып торагыз. Дилә бирәчәк. Жил сызгыра көзгө җилләр ялый, алар сузан инде моңсу ки. Авылымда минем басып тора, әниемнән калган ялгыз үй. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Пыяласы парланганыма, сагышлармы шулай агалар. Еллар буе көткән ялгыз өйнең, әллә күз яшьләре тамалар. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине
sog'inib kuta bik sog'ina Dört tereze onun dört ko'zi Jaylar uzib ketdi qishlar jiydi Yoz kelsa da tura bir o'zi Meni sog'inib kuta bik sog'ina Dört tereze onun dört ko'zi Туған ауыл, туған негіз қала Язмыш ерте жерде кішіні Сағынсаң да үйім сарғайсаң да Бір қайтырмын әлі күт мені Жайлар ұзып кетті қышлар жете Яз келсе де тұра бір өзі Sağınıp küte bik sağına Dört tereze onun dört közü Jaylar uzup gitti kışlar jiydi Yaz kelse de tura bir özü Meni sağınıp küte bik sağına Dört tereze onun dört közü Sağınıp küte bik sağına Dört tereze onun dört közü Dört tereze onun dört közü Rena RNT Gelbi Южер белән Киев парадыбызда калуын дәвам итә. Исегезгә төшерәм, яраткан җырчыларыгыз өчен тавышлар 13:20 номерына кабул ителә. Тавыш бирү шулай ук телеканалның сайтында да бара. Жырлый белмеймін, ләкин минем күңелемдә гелбию Qaysı yoqlarda yürüsəm də tire-yakda gülbüyü Mingə qarab öptürəm abi bilmeymin Lakin bu bit bitə Senin matur qarashlarың meni isirtə Ayda bir gəlib bugün oynar biz Мәхәббәт Ойлы мәхәббәт Senin күзләрең матур Һәм мин бүген сине битәм Baby Жырлый белмеймін, ләкин минем күңелемдә гелбию Qayсы yoqlarda yürüsəm də tire-yakda gülbüyü Жырлый белмеймін, ләкин минем күңелемдә гелбию Qayсы yoqlarda yürüsəm də tire-yakda gülbüyü Mingə qarab öptürəm abi bilmeymin Lakin bu bit bitə Иренlərini öpüb öşəm min Jihanğa Yerak yaklarga Menim qullarım urulə Senin təningə Bari şiginmə Bul menim yanımda gelgənə Bütün uylarım bulsun Şuşu büyüdə Bari bugüngə İkimiz aylanabız birgə Жырлый белмеймін, ләкин минем күңелемдә гелбию
Qaysı yoqlarda yürüsem de tire-yakta gülbüyü, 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 gülbüyü. Jırlay bilmeymin lakin menim ko'nglimda gülbüyü, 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 gülbüyü. Qaysı yoqlarda yürüsem de tire-yakta gülbüyü, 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 gülbüyü. Рамиля һәм Разиля Батыровалар шулай ук бик хисле кызлар. Җырчылар шигырьләр ярата һәм вакыйларын яттан да сөйләп бирә ала икән. Балачактан истә калганнары Лукоморье дуб зеленый, люблю грозу в начале мая дип искә алдылар. Кызлар шулай ук бер серләрен дә ачты. Кайвакыт алар икесе ике шигырь яклап, бер-берсе урынына токтага чыга торган булганнар. Sızıysın sen kayışak günlerim, Ökeleme seni mina yüreğim. Akıl verdi köprüden başlarıma, Mine işitmesen canlıkla. Aşkınma yürek, aşkınma, Ötken bitkenler
Алмаз Мирзаянов Пушкинның туган көненнән кала 6 июнь минем әти белән әнинең өйләнешкән көннәре дип белдерде. Мирзаяновлар гаиләсен әлеге уңайдан котлап үтәм. Ә шигырьләргә килгәндә Алмаз Мирзаянов аларны бик күп белә. Үзен ул Атнабай җыны кагылган кеше дип атый. Әнгам Атнабаев, Наҗар Нәҗми, Роберт Миннуллин иҗаты белән танышасыгыз килсә, Мирзаяновка мөрәҗәгать итегез. Яттан сөйли ала. Әни, миш кыймагы пişir әле. Yarar oğlum. Telefonlarınızı alıp kız baytıp güne yürü bulmayı bitin. Bir нәрсе көрмейсіз. Sözün şanala şuğanınız var mı? Paketka pişen tuturup şuğanınız var mı? Yok. Şuasınız kile mi? Gittik eyde. Yaratıp yaşasan ömür matur uza, süyünüp karşılık doğanın arını. Uftanıp yaşasan yürekine tuza, şeşlerge şal kerite zarları. Dünyanı yaratıp doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Dünyanı yaratıp doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Бәхетле булырга сөйініп яшәргә, Құдайының сырыйқы без дұғасын. Ялгызлыктан көйіп язмышка киеніп, ялгыздың яшәргә язмасын. Dünyanı yaratıp doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Pişen kaynalamız. Давай. Бүләк итик сөю, наз көткән жаннарга, көтіп алык берге языларыны. Яратып инедәшик ялгыз калганнарга, кызганмый үләшик назларыны. Dünyanı yaratıp doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Dünyanı yaratıp doğan dip can atıp, ömür ul bir kızka unutmayıp yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Yarlarını yılatmayıp, iri kellep yuvatıp, dostlarını dünyanı yaratıp, dostlarını dünyanı yaratıp. Дуслар, яраткан клипларыгыз өчен 13-20 номерына клипның кодын язып, тавышлар юлый аласыз. Тавыш бирү шулай ук безнең официаль сайтта да бара. Яраткан клипларыгызның язмышы сезнең кулда.
şaşkın yüreğim sensiz yanmasın. Gel gel yanlarıma canım canışım, sevgiden şaşkın yüreğim sensiz yanmasın. Gel yanlarıma canım canışım, sevgiden şaşkın yüreğim sensiz yanmasın. Güzel İdrisova Toplik'a Niga iken, Niga şunday biz klibi bilen kilip kirdi. Әлеге клип үшін тавыш бирү дәвам итәм. Ул сезгә ошый икән, уны җибәрмә номерына тавыш сүзен һәм җырның кодын язып, SMS юллагыз. Сез тавышлар юллаган арада сезне Гүзәлгә бирәм. Җитмисең безгә дибез һаман, җан дош итми безгә кирәктә. Җаның ишеп күңлең сүрелгәндә, бер җылы сүз җитми йөрәккә. Җаның ишеп күңлең сүрелгәндә, бер җылы сүз җитми йөрәккә. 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 Эх, туганнар, ник соң шул кадерле? Бер-беребезнең кадерен белмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны гүя күрмибез. Күз алдында моңлы җаннар сула, без аларны гүя күрмибез. Без аларны гүя күрмибез. Без аларны гүя күрмибез. Кеше киткәч мактау яудырабыз, алтыннар аны тиңлибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Кемгә кирәк ул сыңлаган сүзләр, шуны да бит аңлый белмибез. Шуны да бит аңлый белмибез. Мәңгелеккә йомылгачтым күзләр,
Башкортстанда яшәп иҗат итүче Ирек Гайнетдинов мәктәп елларында шигърият белән бәйле конкурсларда катнаша торган була. Ләкин ни кызганыч, хәзер шигырьләр укырга вакытым юк ди ул. Муста Кәрим, Әнгәм Атнабаев җырчының яраткан шагыйрьләре. Yürek yangan şartta dürülep Sil su siptin ana bir şilek Sular sibep sündürerelek bulgaş Bulutlarına yağı ne kirek Ottan alıp suğa salıdın Sudan alıp utlarga Min barı bir kişi tabaldım Мәхәббәтне сакыларга Судан алып утыка салыдың Уттан алып суларга Сыналган мәхәббәт көне Батмый икән суларда Күңел көткән шақта Үзіліп Өмір жебін үздің сені кинәт Йөрәгімдә хисләрім сафы булғаш Өмітсізді сүнеми мәхәббәт Оттан алып суға салыдың Судан алып утыларға Мин бары бір кеші табалдым Мәхәббәтні сақыларға Судан алып утыка салыдың Оттан алып суларга Сыналган мәхәббәт көне Батмый икән суларда Жансызланған шақта сызып Яраларға аны не керек Бәхетлекке бары адымы қалығаш Сыналма сен көшілі бұл үйрек Оттан алып суға салыдың Судан алып утыларға Мен бары бір кеші табалдым Мәхәббәтні сақыларға Судан алып утыка салыдың Оттан алып суларга Сыналган мәхәббәт көне Батмый икән суларда Сыналган мәхәббәт көне Батмый икән суларда Батмый икән суларда Җырларымда син генә клибы белән хит парадыбызда катнашучы Илмира Гыйльфанова белән Рафис Җәләлиев та шигъри җанлы кешеләр. Җырны Гаилә Атнабай, Роберт Миннуллин, Тукай шигырьләрен яттан сөйләп бирә ала. Бу хәтерне яхшыртыр өчен дә бик яхшы бит ди алар. Бергә үти
iki uzun ömür yolların Biri bizge bağışlap saf mehabet jırların Biri bizge bağışlap saf mehabet jırların Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Yılmayıp gülüp yaktırtsak bulutlu günlerini de Süyü yıldızı nur siber karangı tünlerge de Süyü yıldızı nur siber karangı tünlerge de Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Jırlarında singine Bir kolunla birge ötük matur ömür yolların Nazlı jırlar tibrendirsin köngeli biz kılların Nazlı jırlar tibrendirsin köngeli biz kılların Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Kavuşturdu jırlı dünya jırlarında singine Jırlı yaratam seni güne Yaratam seni güne Yaratam seni güne Jırlarında singine Siz Тавuşlar Yolisiz, yarattan yaşlarımız жеңүүчүлөр ретинде 3-нчү орун ээси сиздин экрандарда. Aşkındı zikten demek boşqa tügel Bunday aşraşıqlar bulmay bit әллегел Senin bilen rahat deyip aytulari Boş bulmagan demek minin kütülerim Bәхетле bul bugün, bәхетле bul bugün Nurlara balkıp oturgan sendere sabır gülüm Minime sabır gülüm Bәхетле bul bugün Dayıp şatlıklarının her birimizi gelin Bizning köbükке paraları bulalır ul sirek Senin sollaşını tıyam inim yürek Öndeşmi dursan da bitmin anılayımın Dik yanımdan gına gitme canılayım Bәхетле bul bugün, bәхетле bul bugün Nurlara balkıp oturgan sendere sabır gülüm Minime sabır gülüm Bәхетле bul bugün Dayıp şatlıklarının her birimizi gelin
Uçraşkanbız iken demek boşqa tügel Bunday uçraşular bulmay bit elle gel Seni bilen rahat deyip aytılары Boş bulmağan demek menin kütülerim Бәхетле bul bugün, бәхетле bul bugün Nurlar balkıp oturgan sendер sabır gülüm Minime sabır gülüm Бәхетле bul bugün Toyup şatlıklarının her birimizi gelin Бәхетле bul bugün, бәхетле bul bugün Nurlar balkıp oturgan sendер sabır gülüm Minime sabır gülüm Бәхетле bul bugün Toyup şatlıklarının her birimizi gelin Toyup şatlıklarının her birimizi gelin Бәхетле бул, бәхетле бул Бәхетле бул Илнара Ганиева шигырьләр әллә ни укымаса да, кеше сөйләгәнен тыңларга ярата икән. Билгеле, бик хисләнеп китсә, шигырьләр дә укып утыра ала. Ләкин прозаны ул күбрәк ярата икән. Сөйгәннәрнең белик кадерен дип җырлаучы Илнара сезнең экраннарда. Менә шулай икенче урынга да килеп җиттек. Каршы алыгыз. Безне сөйгәннәрне күрмибез без Хисләреннән тапта үтәбез Буш хыяллар белән исерләнеп Бу тормыштан нидер көтәбез Сөйгән парлар бергә яшәсеннәр Балкысыннар тормыш күгендә Сөйгәннәргә Мәрхәмәтле булыйк, сөйгәннәрнең белик кадерен Сөйгәннәрне үксеп елатканда Шәмәсен өчен бәгырен, бәгырен
Чехов шигырьләр укырга ярата. Заманында Камал театрында җырлар арасында шигырьләр генә укып концерт куйган идем. Халыкка ошады дип сөйләде җырчы. Раязның яраткан шагыйрьләре арасында Пушкин, Пастернак, Есенин, Каньяр, Рөстәм Закуан, Ләйлә Дәүләтова, Эльмира Җәлилова кебек шәхесләр бар. Әйяттан ул Муса Җәлилнең «Ан» шигырен, Тукайның «Шүрәлесен», Пушкинның мәктәптә ятлаган шигырьләрен сөйләп бирә ала. Топ клипның абсолют лидеры сезнең экраннарда. Шымырта япрак күлмәк, син киеп килгән идең. Мәңге шулай яратышып, яшик без дигән идең. Ак күлмәк кия шымыртлар, нигә соң яздагына, Татлы сөю мизгелләре, булган бит азгагына. Ак күлмәк кия шымыртлар, нигә соң яздагына, Татлы сөю мизгелләре, булган бит азгагына. Шымыртның шәшәгедәй Куелды хисләр иртә Сине көтүп иртә кичен Гомерләр ялгыз үтә Ак күлмәк кия шымыртлар Нигә соң яздагына Татлы сөю мизгелләре Булган бит азгагына Ак күлмәк кия шымыртлар Нигә соң яздагына Татлы сөю мизгелләре Булган бит азгагына Yazılar җитсә шымыртларым Ак чәчәк атар микән Üzülüp сөйгән ярны нигә Онытып булмый икән Ак күлмәк кия шымыртлар Нигә соң яздагына Татлы сөю мизгелләре Булган бит азгагына Ак күлмәк кия шымыртлар Нигә соң яздагына Татлы сөю мизгелләре Булган бит азгагына Татар эстрадасының иң яхшы клипларын туплаган Топ Клип парады ахырына да якынлашты. Барыгызга да күңелле яллар, онытылмаслык хис кичерешләр теләп, мин Лилия Хайруллина сезнең белән саулашам. Төгәл бер атнадан очрашырбыз. Пока-пока.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.